Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин, әмма бәгъд. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, безне нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы бердәнбер Раббыбыз, бердәнбер илаһыбыз булган Аллаһы Тәгаләгә әйткән хәмд-сәна мактауларыбыз булсын. Соңгы пигамбәребез, пигамбәребез Мухаммад Мостафа, салләллаһу алейһи вә сәлләмгә әйткән салават-сәламнәребез ирешеп торсын. Раббыбыз безнең Аллаһы Тәгалә һәм соңгы пигамбәребез Мухаммад Әмин, салләллаһу алейһи вә сәлләм, диеп, шәһадәтләребезне әйтеп яшәргә Аллаһ Раббул Гыйззә һәрберебезгә насыйп вә мияссәр әйләсен. Әлхәмдүлилләһ диеп, Аллаһы Тәгаләгә без шөкерана кылабыз. Биргән нигъмәтләр өчен. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Без сезнең белән Аллаһ Тәгалә безгә биргән сәламәтлек, байлык һәм иман нуры, иң әһәмиятлесе һәм шушы дөньяда да, ахирәттә дә иң кирәклесе, ул да булса иман. Бу дөньяда яшәгәндә без менә шушылай итеп таква булып, Раббыбыз Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә тырышабыз. Җәмәгать, Кадер киче бар. Кадер киче дигән олуг кичә бар. Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм безгә бу кичә турында бик нык күп хәдис шәрифләр әйтте. Коръәни Кәримдә дә аерым бар бер сүрә шушы кичә турында, Кадер кичесе кичәсе турында. Шуңа күрә, инша Алла, без сезнең белән шуның турында сөйләшеп алыйк әле. Нәрсә ул Кадер кичәсе. Нәрсә булган бу кичәдә? Һәм әгәр дә без карасак Коръәни Кәримгә һәм пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдис шәрифләренә, ул да булса бу кичә Рамазан шәриф аеның соңгы ун көнендә була. Һәм без сезнең белән пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең сүзләренә карасак, ул әйтте, Кадер кичәсен эзләгез, диде, соңгы ун төнендә дип әйтте. Абу Ханифа рахимаһуллаһ, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтендә булсын, ул аның пәйгамбәребезнең әйткән хәдисләре Кадер киченә карата бихисап. Һәм ул Абу Ханифа, Аллаһның рәхмәтендә булсын, аларны карап һәм өйрәнеп, олуг галим ул да булса әйтте, ул менә шушы 27 нче төнендә булырга мөмкин дип әйтте. Аның бар шундый сүзләре. Шуңа күрә без сезнең белән Рамазан шәриф аеның шушы соңгы ун төннәрендә күбрәк гыйбадәттә булырга тырышыйк. Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә ялварып, истигъфар кылып, дөньямы, ахирәт булсынмы ул, аңардан сорап. Нәрсә булды бу кичәдә? Шушы соңгы Кичәдә, шушы соңгы Рамазан шәриф аеның ун кичәсенең берсендә, Кадер кичәсендә, ул да булса иңә башлады Коръәни Кәрим. Раббыбыз Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Инна әнзәлнәһү фи ләйләтил кадр дип әйтә. Дөреслектә, без аны, Коръәни Кәримне, иңдерә башладык Кадер кичәсендә, дип әйтә Раббыбыз Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Без дигәндә, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә үзен олылап әйтә. Шушы Рамазан шәриф аеның соңгы ун көнендә иңә башлады Коръәни Кәрим. Һәм инде, җәмәгать, карагыз әле, могҗизави, ул да булса һәм безгә яшәү инструкциясе булган Коръәни Кәримне Раббыбыз Аллаһы Тәгалә иңдерә башлады. Шушы ук сүрәдә Раббыбыз Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, менә ахшам, магриб вакытыннан алып, шушы кичәдә, кояш баегач тында, фәҗр вакытына хәтле, хәтта матла'ил фәҗр, фәҗр вакытына хәтле шушы Кадер кичәсендә булалар фәрештәләр. Пәйгамбәребезнең хәдисләренә карасак, шушы кичәдә бер урын да буш калмый, һәрбер урында була фәрештә. Алар менә шушылай итеп фәрештәләр дөньяны яулап алалар. Фәрештәләрнең санын Аллаһы Тәгалә үзе генә белә. Фәрештәләр, алар бик нык күп. Һәм шушы фәрештәләр шушы ахшамнан алып, фәҗр вакытына хәтле, ул да булса, булалар һәм карыйлар кем нәрсә эшли һәм дога кылалар. Кемдер бу вакытта мөмкин йокларга, кемдер бу вакытта изге гамәлләр эшли, Коръән укый, дога кыла. Дога кылганда ул фәрештәләр шушы кичәдә аңа әмин, әмин дип торалар. Әмин дигән сүз, ул да булса, шулай булсын диеп, кабул ит аның догасын дигән кебек, алар менә шулай әмин, әмин дип торалар безнең дога кылганнарга. Шуңа күрә без сезнең белән бу кичәдә әзрәк йокларга тырышыйк. Иртәрәк торыйк. Менә шушы вакытны истә калдырып гыйбадәттә булыйк. Аның бар галәмәтләре, ул төнне тыныч була дип әйтелә хәдис шәрифләрдә. Ул төнне тыныч була. Без ул төндә гыйбадәттә булып, менә шушылай итеп Аллаһ Тәгаләгә ялварып, пәйгамбәребезгә салават әйтеп, Коръәни Кәримнәрне укып үткәргәндә, алар да шулай ук фәрештәләр безгә дога кылалар. Без шушылай итеп изгелек эшләгәндә. Нәрсә дип алар дога кылалар? Аллаһуммә гафир ләһу, Аллаһуммә рхамху дип дога кылалар. Я Раббым Аллаһ, менә шушы кешегә кем Коръән аятлары укып утыра шушы кичәдә, изге гамәлләр эшли, дога кыла, аның гөнаһларын гафу ит. Аллаһуммә рхамху, аңа карата мәрхәмәтле бул диеп, шушы фәрештәләр җәмәгать дога кылалар. Шуңа күрә иң олуг вакыйга, шушы Рамадан шәриф аеның соңгы 10 көнендә булган ул да булса Кадер кичәсендә нәкъ менә шушы Коръәни Кәримнең иңүе. Коръәни Кәримнең дә бит иң беренче аятлары нәрсә дип башлана, ул да булса Икра диеп, укы диеп, Икра бисми раббикәлләзи халяка, укы ул да булса Раббыңның исеме белән кайсысы сине бар кылды, диеп әйтелә иң беренче аятларда. Иңә башлады. Иң беренче булып Фатиха сүрәсе түгел, ә шушы Әл-Алак сүрәсе иңә башлады. Һәм шушы сүзләр карагыз әле, Икра бисми раббикәлләзи халяка, ул да булса укы диеп әйтелә. Шуңа күрә без сезнең белән үзебезнең гыйлемебезне арттырырга тиешбез. Әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, без сезнең белән мәктәпләрдә укыйбыз, институт, университетларда укыйбыз, колледжларны бетерәбез. Үзебезнең квалификациябезне күтәрергә тырышабыз, ә дини яктан ничек микән? Ахирәтне өйрәнәм микән, юк микән? Мин туганчыга хәтле мин кайда булдым, нәрсә булды? Нәрсәгә мин бу дөньяда һәм мин вафат булганнан соң кая барам микән? Ничек була микән ул дигән сорауларга җавап бирелә менә шушы илаһи китапта, Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безгә әйтә. Коръәни Кәрим могҗизави. Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безгә әйтә шулай ук элек нәрсә булган, кавымнар, булсын ул Фиргаун, булсын ул Намруд патшалар, аларның вакытлары, икенче пәйгамбәрләр турында Раббыбыз Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безгә сөйли. Элек булган халыклар һәм бүген ул халыклар юк һәм нигә юк икәнен дә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук Коръәни Кәримдә әйтелә киләчәк турында да. Нәрсә булачак, кешеләрне нәрсә көтәчәк, ул да булсын ахирәттә, вә һәм дә шушы дөньяда, кыямәт көненең галәмәтләре турында Коръәни Кәримдә шулай ук әйтелә. Безнең, без сезнең белән берәр нәрсә алсак өебезгә, аның бар инструкциясе. Булсынмы ул камера, булсынмы ул телефон, булсынмы ул холодильник, булсынмы ул машина. Һәрбер әйбернең бар инструкциясе. Ничек итеп кулланырга. Ул камера белән кадак бит кагып булмый, шуңа күрә менә һәрбер әйбернең бар инструкциясе. Һәм безне дә Аллаһы Тәгалә менә шушы дөньяга җибәрде, менә сез монда яшәгез, мин сезне сыныйм дип Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, лиябелүвәкум әйюкум әхсану гамәлә, туу белән вафат булуны, ул да булса мин бар кылдым карар өчен, кайсыгыз сезнең гамәлләрендә күркәмрәк булыр дип әйтә Раббыбыз Аллаһу Субханаху ва Тааля. Менә шуңа күрә без сезнең белән нигә шушы дөньяга яратылган, менә гыйбадәт белән, Аллаһы Тәгаләгә ялвару белән, дога кылу белән һәм инде менә шуның өчен иңгән Коръәни Кәрим. Ул безгә инструкция. Ул менә зур шәһәргә килгәч тендә без белмәсәк кая барырга, ул урамны таба алмасак, без сезнең белән һәрберебез кабызабыз навигаторны. Монда туры бар, тегендә уң якка бар, монда хәзер киредән борыл һәм Коръәни Кәримдә безгә менә шушылай навигатор кебек. Ул шушы дөньяда безгә навигатор кебек, без аны укып, нәрсә эшләргә, анда гаилә корырга, балаңа карата нинди булырга, эштә нинди булырга, икенче милләт кешеләре белән, икенче дин кешеләре белән ничек булырга, Аллаһы Тәгалә безгә шуның турында Коръәни Кәримдә ул да булса әйтә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямның бар шундый бер хәдис шәрифе, менә күп очракта әйтәләр бит. Эй, хәзрәт, мин Коръәнне укыйм инде, әмма ләкин бер әйберне дә аңламыйм. Мин аны укыйм, но мин аны аңламыйм. Мин өйрәндем укырга Коръәни Кәримне. Нәрсә булыр микән миңа диеп, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, укылган Коръән аятларыннан бер хәрефе өчен диде, языла 10 савап. Шуңа күрә без сезнең белән Коръәни Кәримне укып, бер хәреф өчен генә алабыз сезнең белән, карагыз әле, 10 савап. Пәйгамбәребезнең хәдисендә әйтелә, әлиф ләм, әлиф, әлиф 10 савап дип әйтелә, ләм 10 савап, мим 10 савап. Әлиф ләм мим дигән сүзнең мәгънәсен белә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзе генә. Шуңа күрә менә без бит аның мәгънәсен белмибез. Шушы сүзләрнең Әл-Бакара сүрәсенең беренче шушы аятларының. Әмма ләкин инде безгә аның эчендә языла әҗер-савап. Шуңа күрә без сезнең белән Коръәни Кәримне укырга өйрәник. Гарәпчә, оригиналда укырга, аны алып укырга өйрәник. Бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә укулар алып барыла. Булсын ул интернеттан, шулай ук өйрәнергә була. Безгә булачак җәмәгать сезнең белән һәрберебезгә олуг әҗер-савап. Һәм иң әһәмиятлесе, шулай ук Раббыбыз Аллаһы Тәгалә әйтә, Коръәни Кәримнең менә бар берничә исеме. Без бит сезнең белән Әл-Коръән дибез, шулай ук әйтелә Әл-Фуркан диеп тә, һәм Раббыбыз Аллаһы Тәгалә шулай ук Коръәнне әйтә Әз-Зикр диеп. Зикр, ягъни искә алу, Аллаһы Тәгаләне искә алу. Әз-Зикр дип әйтә Коръәни Кәримне, һәм Коръәндә бар шундый аят, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, Әла би зикрилләһи татмаиннул кулуб. Монда әйтелә, әлбәттә, мондый зикер турында. Һәм Раббыбыз әйтә, әллә сезнең, ди, мине зикер итеп, ди, күңелләрегез тынычланмыймы, ди, күңелләрегезгә рәхәт килмимени, дип Аллаһ Тәгалә безгә сорау бирә. Чыннан да бит менә без сезнең белән Коръән ашлары үткәреп, никахларда Коръән аятлары укып, багышлап, исем кушканнарда булсын ул, йортларга Коръән укыганда, мәчетләрдә Коръән тыңлап йөргәндә, ишеткәндә күңелебезгә бит килә шундый рәхәтлек. Ул менә шундый рәхәтлек, чөнки ул безнең Раббыбызның, Аллаһы Тәгаләнең сүзләре. Ул аның сүзләре. Шуңа күрә ул безнең күңелебезгә бирә рәхәтлек. Шуңа күрә без сезнең белән Коръәни Кәримне укыйк. Һәм без сезнең белән Коръәни Кәрим белән яшәргә тырышыйк. Тәрҗемәсен аның карыйк. Хәзер бар, әлхәмдүлилләһ, тәфсирләр. Нәрсә турында әйтелә бу аятта? Фатиха сүрәсе нәрсә турында? Ихлас сүрәсе нәрсә турында? Мәсәд сүрәсе нәрсә турында? Ән-Нәбә сүрәсендә Раббыбыз Аллаһы Тәгалә нәрсә безгә җиткерергә тели микән дигән без сезнең шундый менә сораулар белән Коръәни Кәримне ачыйк. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шулай ук әйтте, менә рәхәтлек килә дидек бит. Коръәни Кәримне укый башлагач тында Әуз билләһи минәш шайтанир раҗим диеп, бар аерым фәрештәләр кайсылары менә шушылай әйтеп Аллаһы Тәгаләнең сүзләре әйтелгәнне тыңлап йөриләр. Һәм без Коръән укый башлагач тында безнең яныбызга җыелалар фәрештәләр. Алар безне тыңлыйлар. Без сезнең белән нәрсә укыйбыз һәм азактан дога да кылып куйсак, нәрсәгә дога кылабыз, нәрсәне Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз икәнен, алар менә шушылай итеп җыелышалар. Һичшиксез, әгәр дә кеше сүгенә икән, начар сүзләр әйтә икән, аның янына җыела шайтан. Аның янына җыела начар булган җеннәр җыелалар. Һәм шушылай итеп, менә без сезнең белән Коръән укыйк. Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тәгаләнең ул да булса сүзләрен өйләребездә һәрвакыт җиткерик. Безнең тәннәребезгә, безнең җисемнәребезгә, иншаалла, Коръән аятлары менә шушылай итеп һәрберебезгә сеңсен иде. Коръәни Кәримнән, шулай ук Коръәни Кәримне укыганда без сезнең белән ачышларны да күрәбез бит. Карагыз әле дөньяуины. Теге һәрбер кеше белгән, ул да булса океанолог Жак Ив Кусто, француз булсын. Алай бит океанологны без һәрвакыт карый идек, ул инде хәзер исән түгел. Һәм аның ачышы теге тозлы белән тозсыз суның кушылмавы турында, ул да булса Ар-Рахман сүрәсендә әйтелә. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә: Мараҗал бахрайни ялтакиян бейнахума барзахул ла ябгыян дип. Аларның арасында ди барзах дип әйтә, ул да булса пәрдә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шушы Ар-Рахман сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә бит: сез минем кайсы могҗизаларымны ул да булса могҗиза итеп санамыйсыз диеп Аллаһ Тәгалә безгә хәтта шушы сүрәдә ул сораулар бирә. Сораулар бирә. Кайсысын ялган дип әйтәсез сез шушы минем могҗизаларымны диеп, Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безгә сорау бирә. Коръәни Кәримдә андый аятлар бик нык күп. Булсын ул Коръәндә әйтелә Ән-Нәбә сүрәсендә Вәл җибалә әүтәдә дип әйтә. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, Менә шушы тауларны ди мин бар кылдым ди, ул да булса шушы җиргә тыгып куйдым, җирләрне тотсын диеп, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә менә шулай итеп әйтә. Галимнәр дә, кемнәр бүген җирне өйрәнәләр, шушы җирне, тауларны, алар да әйтәләр, әгәр дә таулар булмаса, тау бит ул озын да һәм тирәнлегенә дә ул тирән, булмаса, җир алай тотынып тора алмас иде, диеп әйтәләр. Менә бу бит могҗиза. Шуңа күрә инде менә Коръәни Кәримдә хәзерге вакыт турында һәм киләчәк турында да Раббыбыз Аллаһу Субханәһү вә Тәгалә безгә әйтә. Без сезнең белән Коръәни Кәримнең аятларын укыйк. Шуңа күрә, инша Алла, һәрберләребезнең йортларыбызда Коръәни Кәрим булсын. Коръәни Кәрим торсын гына түгел, ә без аны алып укыйк сезнең белән, балаларыбызга, оныкларыбызга, якыннарыбызга. Өйләребездә һәрвакыт Коръән булсын. Хәзер безнең, әлхәмдүлилләһ, менә бар интернетларыбыз, телевизор булсын ул, телевидение, без сезнең белән менә шушылай итеп, ул да булса Коръәнне кабызып куеп тыңлый алабыз. Шуңа күрә Коръәни Кәримне тыңлыйк, аны укыйк, аның белән яшик һәм һичшиксез бу кеше ирешәчәк олуг бәрәкәткә һәм хәерле тормышка. Пигамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Сезнең ин хәерлегез, диде, хайрукум, ин хәерле менә мөселманнар арасында шулдыр, диде, кем Коръәнне өйрәтә, яисә кем Коръәнне өйрәнә. Менә сезнең шулар ин хәерлесе, диде. Шуңа күрә ин хәерлеләрдән һәм Аллаһ Тәгаләгә якыннардан булырга Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә мияссар кылсын. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.